Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala bizge şu hayırlı bereketli cuma günleri bizi nasip etsin. Allah Teala'nı zorlarga, Allah Teala'ga ibadet kılarga, hamdekâni koşkanlar ve yaşarga bizge nasip olsun. Allah Teala doğru yoldan bizni yazdırmasın hem anın hak habibi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet yolları bilen yaşarga nasip eylesin. Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karata bizge muhabbetleri bizne köngülleri bizge sağla kursun. Allah Teala bizge dünyalıkta dünya baxti, ahirette ahiret baxtları nasip etsin. Urunlarımızın dereceli, sözlerimizni ütümlü kılsın. Allah Teala'dan başka kim kadar muhtaçlıkka düşüden Allah Teala saklı kursun. Muhterem Müslüman kardeşler, bizden indi mena şu başlandı Rabiul Evvel ayları. Rabiul Evvel ayı bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğan aylar bulup sanala. Bugün indi'nin 6-cı günü. Hem gadette bizde Tatarlarda anı Mevlid ayı dep ataylar. Yani Mevlid degech indi ul tuğan gün. Tuğu dep tercüme etile Mevlid. Demek Mevlid en-Nebi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğu dep tercüme etile. Hem şu ayda bulganlıktan anın tuğu bizde bu ayna indi Mevlid ayı dep yerteler. Mevlid ayında gadetten işliler. Öyle bizde bir babaylarda meclislere iştirganlar Mevlid meclisleri dep ataganlar anı. Ул әле менә bir 15 еллар элек әле ул бар иде. Хәзер кимеде. Хәзер аны олы кешеләр генә үткәрә инде, әбиләр генә менә теге элекеге чорларда 80нче елларны хәтерләгән әбиләр генә Мәүлид мәҗлесләре дип, Мәүлид ашлары дип үткәрәләр. Хәзер инде ул кимеп китте. Намаз укыган, теге диндә булган, ураза тоткан мөселманнар аны үткәрмиләр. Шулай бит теге әбиләр үткәрәләр, мөселманнар аны үткәрмиләр. Шундай кызык парадокс килеп чыкты хәзер инде. Безнең әбиләребез заманында хыяллангандыр, безнең балаларыбыз, ыныкларыбыз намазда булса иде дип. Ләкин алар намазга басуга карап, шушы әби бабайларның күп кенә матур гадәтләре оныттылар алар, белмиләр дә нәрсә икәнен дә. Шуңа күрә кызык әйбер килеп чыга дип әйтик инде шушы чиракта. Һәм кай вакытта шулай күрергә дә туры килә. Менә бер мәҗлестә отырган икәндә инде күбрәк ниләр теге сөйләгәнем бар. Сәләфи дип атыйбыз инде шулай бит. Алар догага да кул күтәрмиләр, яки кул күтәрсәләр дә бит сыпырмыйлар. Дога кылгачтан инде. Ничектер шулай Коръән укыйдык, үзем генә мин анда кул күтәрүчеләрдән дип әйтик, Коръән укыдым да инде кул күтәреп дога кылып утырам. Берсе дә кул күтәрми. Шуларның. Әйтәм менә шушы бу бит инде балалар, шулай бит. Теге әбиләрнең балалары, ныклары бит инде бу. Ул әбиләр хыялланганнар шулай бит. Менә бездә шундый бер кызык дога бар. Мәҗлес тәмамланган вакытта дога кылабыз. Я Рабби, шушы мәҗлестә дога кылырга кул күтәреп утырган кешеләрдән дога өмет иткән мәрхүмнәрнең рухларын шат кыл дип, менә шундый дога сүзе бар. Ул әби бабайлардан кылган алар. Монда нәрсә дип әйтәсең инде шулай бит. Монда бит догага син генә кул күтәрәсең. Анда кул күтәрүче юк. Шундый тагын бер мәҗлестә булырга туры килде, кул күтәрми торган, ул урыслар белән утырырга туры килде. Анда бер урыс кешесе үлгән иде, татар кешесе үлгән иде, хатыны Марҗа, килгән кунаклар бөтенесе урыс иде анда. Шунда гына бар иде шундый галәмәт. Менә шушы ике мәҗлестә кул күтәрмәү, бер дә кул күтәрмиләр иде. Инде урыслар алар аңлашылай нәрсәгә күтәрмәгәннәрен шулай бит. Моның дәлиле бармы? Кул күтәрү, күтәрмәү, мөхтәрәм карашлар, бу Мәүлид белән дә бик тыгыз бәйле. Безнең әби бабайлар безгә караганда акыллырак булган, мөхтәрәм карашлар. Яшерен батырын түгел. Алар ОПГдан исламга кергән кешеләр түгел. Алар ОПГдан исламга кергән кешеләр түгел алар. Кичә урамда кеше үтереп, кеше кыйнап, бүген мәчкә килеп утырган кешеләр түгел алар. Алар теге әйтте, бу әйтте дип белеп алган кешеләр түгел. Алар белем алганнар иде галимнәрдән. Мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә. Ул мәдрәсәдәге галимнәрнең белеме изелмичә килә иде. Изелмичә килә. Ягъни алар алганнар бу галимнән, алар бу галимнән, алар бу галимнән, алар бу галимнән. Изелмичә килә иде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, алар эшләгән эшне мин хата дип әйтә алмыйм.
Шуңа күрә дә аңларга кирәк, әгәр дә алар аны эшләгән икән, бу эшне хата дип әйткәнче, аның дәлилен эзләп карарга кирәк. Берсендә интернетта шундый нәрсә бар. Анда Костецкий дигән бер галим бар. Сәләфи галим инде, аны күп карыйлар. Аңа сорау бирәләр. Шейх, скажите, пожалуйста, вот бу әйбер буенча дәлил бармы диләр. Ул әйтә, на это дәлиле нет ди. Ул әйтә шулай дип инде. На это нет дәлиле ди. Аңа җавап итеп, җавап бирә башка галимнәр. Алар ачалар китапларны, 3-4-5 китапны ачалар. Һәрбер китапта әйтелгән, фәлән галим булай дигән, фәлән галим раслаган, фәлән галим китергән, фәлән галим китергән. Менә бүгенге көндә просто менә әйтер утырып кына без әйтәбез. На это дәлиле нет. Җәмәгать алай дип кенә инкар итеп булмый. Син юк дип әйткәнгә карап, ул дәлилләр юкка чыкмыйлар алар. Алар каядыр язылган китапларда алар шул килеш яталар, шул килеш торалар. Шул кул күтәрүгә дә сахабалардан килгән дәлилләр бар. Хәтта бит сыпыруга да дәлилләр бар. Зиратта Коръән укырга ярамый диләр. Ибн Гумар радиллаһу анһу әйтеп калдыра, мин үлгәннән соң мине баш очымда Бакараның башын укыгыз ди. Аяк очымда Бакараның ахырын укыгыз ди. Бакара сүрәсенең ди. Булар бит дәлил түгелмени? Алар динне белмәгәннәрмени? Алар диннән ерак булганнармыни? Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, ашыгып теге булай дип сөйләп йөрүдән сакланырга кирәк. Чөнки нәрсәнедер рөхсәт итү, шулай бит, ярамаган әйберне ул гынах. Ләкин яраган әйберне тыю да гынах. Моны да онытмаска кирәк. Менә мәүлид ул шулар хисабына керә, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә мин аны безнең ата-бабаларыбыз дөрес эшләмәгән, хата эшләгәннәр дип hiç тә әйтмәс иде. Минем аңа авызым әйләнмәс иде. Әйе, без хәзер инде яшьләр иң дөрес юл белән яшәгән кебек тоела безгә. Максималистлар без. Без инде дөрес итеп, адашмыйча яшәгән кебек. Ләкин бу алай түгел. Бу алай түгел. Без яши барыбер кайтып калабыз шулай ата-бабаларыбызның сүзләренә. Алар дөрес әйткәннәр икән дигән фикергә кайтып калабыз. Барыбер, тора бара. Әкрен-әкрен генә. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, инде менә ишеткәнегез булса, шулай бит Ибн Бас бар. Сауд Арабстанында бар иде. Зур мөфти иде. Ул күп нәрсәләрне бидгать дип аннан чыга иде. Ул язган китаплар бик күп таралган инде. Аның сүзенә таяналар хәзерге күп кенә мөселманнар. Шуның ул бит инде Сауд Арабстанын хезмәт иткән кеше. Шул илдән зарплата алган кеше, шунда мөфти булып торган кеше. Абу Ханифа рахимахуллаһ мөселман дәүләтенә хезмәт итүдән баш тартты. Мөселман дәүләтендә казый булудан баш тартты. Абу Ханифа рахимахуллаһ. Ни өчен? Чөнки ди, гадел булмаган хөкемнәр әйтергә туры килер диде. Хәзерге заман мөфтиләре алар мөселман булмаган дәүләттә мөфти булып тордылар. Шулай бит, курыкмыйча. Сауд Арабстаны мөселман дәүләт түгел. Ялгышмагыз. Ул аның исеме дә шуңа күрә Әл-Мәмләкәтул Арабия Әс-Саудия. Ул бер гаилә белән бәйле ул. Бер гаилә белән, бер кеше белән бәйле ул. Ул бәйле түгел ислам белән, ул бәйле гаилә белән. Анда монархия. Ул гаилә нәрсә әйтсә шул була. Анда ислам нәрсә әйтсә шул булмый, ул гаилә нәрсә әйтсә шул була. Вот ул гаилә әйтә бүген Төркиянең товарларын алмагыз ди. Шушы ил әйтә. Төркия товарларына бойкот игълан итте. Шушы Ибн Басның оныгы әйтә хәзер. Шушы мөфтинең оныгы Ибн Басның әйтә. Безнең дәүләттә ди кызык фәтвалар бирелә. Кызык сүзләр әйтелә. Нишләп соң ислам диненә һөҗүм иткән дәүләтләрнең товарларын алырга рөхсәт ди. Ислам динен яклаган һәм үзен мөселман итеп күрсәткән дәүләтнең товарларын алырга бойкот игълан итәләр ди. Менә бу фикерләр шушы дәүләттән чыккан фикерләр алар. Мәүлид ярамый, теге ярамый, бу ярамый дип, мөхтәрәм кардәшләр. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, мәүлидне чыннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзе үткәрмәгән. Баланы үткәрүнең кирәге булмаган.
Чөнки ул исән, ул сахабалар янында шулай бит, сахабалар аны беләләр, күрәләр, хәтерлиләр һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны алар көн сайын зурлыйлар. Сахабалар. Без бүген Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны берничек тә зурламыйбыз. Дөресен әйтергә кирәк. Дөресен әйтергә кирәк, без аны бүген берничек тә зурламыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны зурласаң, кеше сөннәт белән яшәр иде. Бүген без сөннәт белән яшәргә бик ашыкмыйбыз. Кешене авырлык белән бүген сөннәткә кертәбез. Хәтта әле сөннәткә керткән очракта да аны сөннәт түгел диючеләр бик күп. Безнең ата-бабаларыбыз ул сөннәткә якынрак иделәр. Шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям эшләгән эшкә, сахабалар эшләгән эшкә, сахабаларның эшләре шулай ук сөннәт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алейкум би суннати ва суннати хулафаир рашидин." Мин сезгә калдырам үземнең сөннәтемне һәм халифләремнең сөннәтен ди, тугры халифләремнең сөннәтен ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тугры халифләр дип 4 халифны гына атаганмы? Халиф дигән сүз артында халиф кенә торамы? Бу үзе бер дискуссия мәсьәләсе. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә шушы сөннәт гамәлләребезнең күбесе югалып бара. Мәүлид үзе ничек үткәрелә? Мәүлид ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны зурлап үткәрелә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе ничек зурларга кушкан, без аны шулай зурлыйбыз. Ничек итеп зурлыйбыз? Мәсәлән, шигырьләр бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга багышланган, касыйда. Шигырьләр бар. Рөхсәтме шигырь язырга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга багышлап? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманының үзе яшәгәндә аңа багышлап шигырьләр язганнар. Аның булган шагыйрьләре үз янында йөргән. Һәм аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны мактап, алар шигырь язганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларның тыймаган гына түгел, хуплаган. Шуңа күрә рөхсәт шулай бит. Рәхәтләнеп язырга яки укырга була шул шигырьләрне. Ул шигырьләрне безнең бабаларыбыз, әбиләребез яттан белгәннәр. Бүген син Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында яттан бер шигырь беләсеңме? Кем белә? Пушкинның бер шигырен беләсезме? Беләбез, шулай. Беләбез. Ничек син Пушкин шигырен беләсең, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга багышланган шигырьне белмисең? Син бит тақва, син бит мәүлидне бидгать дисең. Ничек син каянча белмисең син аны? Шулай. Мин дә беләм шигырьләр. Когда я был мальчишкой, носил я в руке в клёш соломенные шляпы, в кармане финский нож. Мәүлид турында. Ниме? Мин дә беләм андый шигырьләрне. Әле мин блатной түгел, төрбәдә утырмадым, шансон тыңламадым. Әти миңа ул шигырьне бер тапкыр сөйләде. Бер тапкыр сөйләде бары. Всё. Мать моя актриса, отец мой капитан, сестра гимназистка, а сам я хулиган. Бер тапкыр сөйләде. Әти ул шигырьне миңа. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, сахабалар язганнар һәм белгәннәр ул шигырьләрне, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны тыймаган. Шулай ук мәүлид айларында без салаватлар әйтәбез. Салават әйтү рөхсәтме? Кем салават әйтергә ярамый ди? Инде шундый фәтва бармы? Юк. Андый фәтва юк. Салават, мөхтәрәм кардәшләр, күбрәк әйткән сайын әйбәтрәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, салаватны дога итеп кулланыгыз. Бер сахаба сорый: "Расулаллаһ, мин ди догамның эчтән берен салават белән салават итәм ди. Ярыймы ди?" Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ярый ди. Яртысын ярыймы ди? Яртысын да ярый ди. Эчтән икесе салават минем догамның куллансам ярыймы ди? Ярый ди. Бөтен догам салават булса ярыймы ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ярый ди. Ягъни син салават кылып утырсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа теләгәнеңне түгел, кирәген бирә. Әгәр дога кылып утырсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа теләгәнеңне бирә. Аның айырмасы бар. Чөнки теләгәнеңне алсаң Аллаһ Тәгаләдән, ул сиңа файдалы булмаска мөмкин. Ул сиңа файдалы булмаска мөмкин теләгән. Син әйтәсең: "Я Раббы, миңа хатын бир", менә безнең бер егет бар монда хатын сорый. "Я Раббы, хатын бир, миңа хатын бир", хатын бирде. Аның янында утырган күршесе әйтә: "Минекен ал, пожалуйста". Чөнки ул да заманында шулай дип сораган, шулай бит инде.
Хатын бер, хатын бер, хатын бер деп сұрағанында, қазір хатыннан қанша құтылырға білемін. Менікін ал, пожалуйста. Салават айтып отырсаң, Аллах Тағала сеңа тілегеніңді түгіл, керегін бере. Керек болса бере хатын. Керек болмаса жоқ. Керек болмаса бере дәреже. Шулай бит, керек болса керек, болмаса жоқ. Яғни Аллах Тағала сеңа керегін бере. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, рұқсат дейді. Менә шулай итеп, мұхтарам кардәшләр, салават айтылы. Бұл мәҗлесләр оештырып, кешеләрне ашаталар, эчертәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям туган хөрмәткә. Безнең балабыз туса, без корбан чалып, кешеләрне сыйлыйбыз, шулай бит. Ә синең балаң кем соң ул? Җир йөзенә нинди файда китергән? Бу җир йөзенә пока әле ул, тыша сөягенә. Шулай бит. Ашы инде, ансы да, ансы әнисе ярар имезә инде. Бу җир йөзен пока пычрата гына бу бала. Син туганнарыңны җыеп, дусларыңны җыеп, о, минем малай туды, җегетләр, о, исеме Габдуррахман. Шулай бит. Ибн Фалан, Ибн Радик, Ибн Альберт. Шулай бит инде. Син атасы шундай инде аның. Бу баланы син җыеп кешеләрне ашатасың, эчертәсең. Ә бит Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны туу хөрмәтенә кешеләрне ашатсаң, эчертсәң, ул әйбәт түгелме? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям җир йөзенә бит ул файда китергән. Шулай бит. Шуңа күрә моның бер инде зыянын күрәбез без. Килгән кешеләргә садака бирүнең зыяны юк та юк инде аның, шулай. Ярар, килгән кешегә бирмә, ну хәзрәткә хотя бы бир. Шулай. Әлбәттә, кешегә садака бирү, ярдәм итү ул файдалы. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзе исән чагында аннан файда килә иде. Күршесенә дә, туганына да, достына да. Хәтта ул үлгәннән соң аңа файда киләдер, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям вафат булгач, аның эшен дәвам итәргә теләде сахабалар. Ул кемнәрне ашатса, шуларны ашаттылар. Менә монда да Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хөрмәтенә аның эшен дәвам итәм. Ул кешеләрне ашатадыр, мин дә ашатыйм әле дип ашатсаң, бу начармы? Бу бит начар түгел, шулай бит. Кеше килеп шушы мәҗлескә килеп әйтә: "Эй Аллаһым ди, мин бүген тамагым туя ди." Ни өчен? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны зурлаганга күрә ди. Болай гына түгел, шулай. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям зурламасалар, мин бу мәҗлесне үткәрмәсләр иде ди. Ягъни шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны тагын бер кыз зурлап, аның сөннәтен дәвам итү бар. Шуңа күрә буның бер нинди зыяны юк, мөхтәрәм кардәшләр. Бары тик әлбәттә шәригать хөкемнәреннән чыгып китмәсәң, шулай бит. Монда кызлар белән җыелып, кальян тартып утырмасаң, мәүлид бүген дип, шулай бит. Димәк, аның гынахы юк. Шуны аңларга кирәк. Шуңа күрә кем әйтә, ярамый дип, кешеләрнең башын катыра, алар әзрәк куркырга кирәк. Кешене изге эштән туктатасың син. Яхшы эштән туктатасың син кешене. Сен нишләсен соң ул кеше? Нәрсә эшләргә ярый соң аңа? Чәй эчәргә ярыймы инде телевизор алдында? Бидгать түгел бит. Бидгать түгел, шулай бит. Чәй эчсен алайса, телевизор каршында, хатыны белән утырып, шулай. Бидгать түгел. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, монда инде безгә әзрәк акыллырак карарга кирәк. Әгәр дә үткәргә теләгән кеше булса, шулай бит, аны туктатырга кирәк. Ләкин кеше үткәргә теләми икән, без аны гаеплый алмыйбыз, шулай ук. Үткәр дип, шулай бит, акчаңны, соң акчаларың тот дип әйтә алмыйбыз без аны. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны зурларга, яратырга без һәрберебез дә мәҗбүр. Әз кеше беләнме, күп кеше беләнме, шулай бит, бөтенебез дә мәҗбүр. Бу безнең өстебездә мәҗбүрият булып ята, ваҗиб. Аны эшләмәсәк, без гынахлы булабыз. Инде русчада сөйләп алыйк, мөхтәрәм кардәшләр. Аъузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, у нас наступил месяц Раби'уль Ауаль. Сегодня 6-й день. Раби'уль Ауаль, он считается месяцем пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, месяцем его рождения. Есть месяц его рождения, но в то же время это месяц его смерти тоже. Тоже месяц его смерти. Некоторые мусульмане, которые отрицают Маулид, они говорят, что неизвестно, родился ли пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в этом месяце. Неизвестно, они говорят. Поэтому
это, говорит, глупо справлять в этом месяце маулид. Потому что есть такая версия, что он родился в другой месяц, а не в этот. Есть такие версии тоже. Но точно известно, что он умер в этом месяце. Это точно, говорит, известно, они говорят. Поэтому, говорит, вы празднуете смерть пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вот такой довод они приводят. На самом деле это даже не важно, родился он в этот месяц или умер. Потому что если даже он скончался в этот месяц, мы тоже можем его восхвалять и возвеличивать. Это разве плохо? Когда человек умирает, о нем всегда говорят хорошие слова. Всегда собираются люди, общаются, вспоминают его хорошим словом. Это даже у немусульман, у неверующих принято. Поэтому даже если пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, умер в этот месяц, а не родился, собраться и вспомнить о нем, восхвалить его, сказать салават, делать дуа, просить его шафаат, это тоже хороший поступок на самом деле. Ничего плохого в этом нет. Возвеличивать пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, начали уже при его жизни. А каким образом? Естественно, отношением. Посвящали ему стихи пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Целовали ему ноги. Целовали ему ноги, целовали ему руки. Пришел один бедуин и сказал: «Расуль Аллах, я хочу сделать тебе сажда». Он сказал: сажда делать нельзя никому из живых людей. Он сказал. И из мертвых тоже. Только Аллаху можно делать сажда. Он сказал: разреши мне тогда поцеловать твои ноги. И поцеловал, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ему разрешил. То есть пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, возвеличивали еще при жизни. Таким вот образом. Собирали его пот. Его пот собирали ваткой и потом хранили у себя. Это разве не ширк? У некоторых друзей наших, мусульман, это считалось бы ширком. Хранили его волосы у себя. Халид ибн Валид, например, носил его волосы у себя в челме. У себя здесь. И однажды он потерял свою челму, свою шапку потерял на войне. И сказал солдатам: найдите мне эту шапку любой ценой. А чтобы найти эту шапку, там были войска вражеские, они ходили там, топтали, все под ногами же там. Надо было их убить. И мусульмане начали очень много убивать врагов. И тогда один из сахабов тоже спросил Халид ибн Валида, рады Аллаху анху: ты, говорит, очень много крови проливаешь. Остановись, говорит. Что с тобой? Он говорит: если бы ты знал, почему я делал это, ты бы меня понял. И нашли, эту шапку нашли. Войска отбросили вражеские, шапку нашли и вернули ему. И потом он оттуда вытащил волосы пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Разве это не ширк? Нет, ширк он заключается в другом. Это не ширк. В Саудовской Аравии на сегодняшний день более 500 мест было уничтожено, которые связаны с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям. Почему? Они говорили, это ширк, поклоняются этим местам. Этим местам поклоняются, это ширк. Но в Саудовской Аравии, где ни глянь, где куда ни глянь, висит фотография короля, принца, на деньгах фотографии короля. Куда ни глянь, написано: здесь родился король, здесь король учился и так далее. Но разве это не ширк тогда? Разве это не культ личности или человека? Уничтожают культ личности пророка, но возрождают другой культ личности. Разве это не культ личности? Где здесь логика? Здесь логики нет. Ширк, он заключается не в вещах, а в отношении к этим вещам. Это ширк. Ширк, он здесь в сердце. Если ты думаешь, веришь, что что-то приносит пользу или вред помимо Аллаха, вот это ширк. А держать что-то, хранить у себя или кланяться чему-то, это не ширк. Я кланяюсь вот этой стене каждый день. Разве это ширк? Разве стена мой Бог? Все зависит от моего сердца. Поэтому здесь тоже, дорогие друзья, неуместны такие вещи. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: не возвеличивайте меня так, как вы, христиане, возвеличивают Христа. Это понятно, потому что Иисуса Христа считают Богом. В исламе нет таких людей, которые бы считали Богом пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Есть люди, которые считают Али, рады Аллаху анху, Богом. Не пророка даже, а другого вообще. Али, рады Аллаху анху.
Но таких людей, чтобы считать пророка Мухаммада, ﷺ, Богом, таких нет. Поэтому, дорогие друзья, возвеличивать пророка, ﷺ, конечно, не только можно, но и нужно. И вот опять, да, каждый год к нам эта волна идет. Во Франции опять шумиха вокруг карикатуры на пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Французский учитель, слышали, да? Французский учитель решил показать свободу слова во Франции и показал этот журнал детям в школе. Соответственно, об этом рассказали дети своим родителям, и мусульманин один пришел и отрезал голову этому учителю. Он говорит, как вы смеете оскорблять пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям? Я не говорю, что это правильно, что мы так должны себя вести там или и так далее. Но Аллах Тааля таким образом напоминает нам о пророке, саллаллаху алейхи вассалям. Напоминает, что мы должны его уважать и возвеличивать. Но не отрубанием головы, а здесь в сердце. Вот когда ты утром встаешь, ладно, пророка, саллаллаху алейхи вассалям, возвеличиваешь ли ты Аллаха, когда утром встаешь? Кто из нас делает дуга по утрам? Альхамдулиллахи аллази ахьяна багдама аматана ва иляйхи нушур. Кто делает этот дуга здесь, сидящих? 2 человека. Из стольких мусульман 2 человека возвеличивают Аллаха по утрам. А с какими мыслями тогда мы просыпаемся по утрам? Если мы не просыпаемся с мыслью об Аллахе. Кого тогда мы возвеличиваем? Если мы не возвеличиваем пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, кто 100 раз в день говорит салават здесь сидящих? 100 раз в день кто говорит салават? 1 человек, 2. 2 человека вот здесь, в этом зале. Это что такое? Разве вот мы любим пророка, саллаллаху алейхи вассалям? Нет, это не любовь. Отрезать голову кому-то – это не любовь. Вот если бы ты каждый день говорил салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям, хотя бы 100 раз, вот это любовь. Когда я начал практиковать это, говорить салават 100 раз, ну, даже больше, это не хвастовство, там разные вариации, я почувствовал настолько большой баракат в своей жизни. До этого бараката не было в жизни вообще. А здесь такой баракат начал приходить. Это вот, дорогие друзья, на самом деле самый такой нормальный подход. Поэтому не надо говорить, что мы любим пророка, саллаллаху алейхи вассалям, или там не оскорбляйте его. Мы сами его оскорбляем. Забвением, безразличием. Мы сами его оскорбляем. Сколько раз ты говоришь своим детям, своей жене, что ты любишь их? А сколько раз ты признаешься в любви пророку, саллаллаху алейхи вассалям? Ни разу в день. За день ни разу. А салават – это и есть любовь к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Несколько доказательств того, что пророка, саллаллаху алейхи вассалям, нужно возвеличивать. Значит, первое, мы сказали, что при жизни пророка, саллаллаху алейхи вассалям, уже возвеличивали его. Второе, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, родился, и весь его род радовался. Вы знаете сейчас, какое самое распространенное мужское имя на земле? Какое? Мухаммад. Правильно? Самое распространенное мужское имя на земле – это Мухаммад. Это же надо, да? Среди 7 миллиардов людей самое распространенное имя мужское – это Мухаммад. А когда родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и его дед назвал его Мухаммадом, люди сказали, что это за имя. Никогда у арабов таким именем никого не называли. Это было очень редкое, можно сказать, вообще не встречающееся имя. Поэтому среди его сахабов и ровесников нет других людей по имени Мухаммад. Нет, он один Мухаммад. У нас вот среди моих ровесников полно Ильнаров, Альбертов, да? Потому что это, когда в одно время рождаются люди, всех одинаково называют. Вот Рустам здесь сидит, да? Рустамов полно. Всех называют вот так-то. А он один. Он хороший. Когда родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, все удивились, почему его назвали Мухаммадом, возвеличиваемый. Это было очень редкое имя.
И сейчас это самое распространенное имя на земле, не в арабских странах, не среди мусульман, а в мире. А в мире, дорогие друзья. Вот результат. Вот это результат. Это тоже один из видов возвеличивания пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И его родственник, пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Абу Ляхаб, когда рабыня принесла ему новость, что в их роду Абу Ляхаб, он был из рода пророка, саллаллаху алейхи вассалям, когда принесла ему хорошую весть, что у нас родился мальчик, Мухаммад, Абу Ляхаб сказал: «Я освобождаю тебя от рабства в честь этого события». Он очень обрадовался рождению мальчика в своем роду. И вот каждый раз, когда каждую неделю Абу Ляхабу в аду будут давать воду за то, что он освободил рабыню в честь рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Это хадис. Почему? Потому что он обрадовался, но это его было гибелью на самом деле. Он не уверовал, и из-за него же, соответственно, получается, он как бы потом пострадал. Кто вышел против пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они все получили наказание в этом мире и в ахирате. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам возвеличивал свой день рождения. Он в этот день держал уразу. Он сказал: по понедельникам я держу уразу, потому что в этот день я родился. Если бы день рождения человека было таким незаметным днем, зачем тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал об этом? Почему он не сказал: понедельник просто хороший день для уразы? Он же сказал: понедельник я держу уразу, потому что я в этот день родился. Он радовался своему дню рождения. Мы тем более радуемся его дню рождения. И вот этой уразой мы тоже возвеличиваем день рождения пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Также, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приехал в Медину, он увидел, что иудеи держат уразу день Ашура. Он спросил, почему. Они сказали: мы возвеличиваем Мусу, алейхиссалям, в этот день. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: мы ближе к Муса, алейхиссалям, поэтому мы тоже будем держать уразу. То есть, возвеличивая какого-то пророка, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, держал уразу. Возвеличивая самого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, можно держать уразу? Конечно, можно. Мы так и делаем, и держим. Даже не только в Раби'г аль-Ауаль, но в Раби'г аль-Ауаль мы даже больше держим уразу в честь этого события, потом устраиваем маджлисы и ифтары, посвящая это дню рождения пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Таким образом, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что пятничный день, он великий день, потому что в этот день был создан Адам, алейхиссалям. То есть создание Адама, получается, день рождения Адама, алейхиссалям, празднуется в пятницу. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, это подчеркнул. Почему этот день великий? Потому что в этот день был создан Адам, алейхиссалям. И почему не может быть великим месяц Раби'г аль-Ауаль, если в нем родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям? Почему не может быть великим понедельник? Потому что там родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Вот исходя из всего этого, наши праведные предки сделали вывод и начали праздновать месяц Раби'г аль-Ауаль как Маулид, как день, месяц рождения пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И поэтому, естественно, мы тоже можем продолжить эту традицию, хорошую традицию. И ничего страшного в этом, естественно, нет. И Аллах Тааля за то, что мы любим пророка, саллаллаху алейхи вассалям, только нас возвеличивает. Потому что если мы сказали один салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям, Аллах Тааля отвечает нам 10. Аллах Тааля отвечает нам 10 салаватами и аджр савабами. Иншаллах, дорогие друзья, вот этот месяц начался, поэтому хотя бы возьмите себе в практику. Мы еще будем говорить об этом, как можно возвеличивать пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а будем рассказывать, какие салаваты, что использовать. Поэтому, иншаллах, будем продолжать. Сегодня просто такой краткий экскурс. Надо было рассказать вагаз 10-15 минут, но мы уместились в эти 10-15 минут, потому что 10-15 минут по-татарски, 10-15 минут по-русски. И мы уместились в эти 10-15 минут. Алхамдулилля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.